Яңа уку йылында мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итү буенча яңа саклык чараларыннан файдаланырга җыеналар. Зур мәктәпләрдә хәбәр җиткерү җайламалары куелды, территорияләр төзекләндерелде. Профессиональ сакчылар мәсьәләсе дә хәл ителә. Тулырак киләсе репортажда. Проверка. Производится проверка системы речевого оповещения. Казанның бу лицейында хәбәр җиткерү җайланмасы төзелеше башлаган. Иске системада тоткарлыклар булган. Хәзер инде лицей коллективына ашырыш хәбәр бирәсе булса, борчылырга кирәк түгел. Җиһазлар төзек. Автоматически срабатывает. Бездә гадәттән тыш хәл килеп чыкса, хәбәр җиткерү системасы яңартылды. Без аның белән үзебез идарә итә алабыз. Автомат режимда эшли. Татарстан башкаласындагы май фаҗигасы мәктәпләрдә куркынычсызлык системасын яңадан карауга этәрде. Казанның 177 лицее бөек кыймалар белән эш алга балынган. Кирү юлында профессиональ сакчылар тора. 720дән артык видеокамера урнаштырылган. Служебный вход для... Бездә хәзер сак ышанычлы, күренми торган зоналар бөтенләй юк. Шундый ныклы саклык чарасы әлбәттә барлык уку йортларында урнаштырылмаган. Беренче ышанычлы адымнар ясалган. Президент Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча зур мәктәпләрне саклауга республика бюджетыннан 457 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Төп мәсьәлә кадрлар. Бу яхшы башлангыч. Тик хәзер генә балалар иминлеге өчен җавап бирүче шул кадәр квалификацияле сакчыларны кайдан алырга соң? Соңрак булса да, кадрлар проблемасын җайга салырга кирәк булачак. Әлегә куркынычсызлык җиһазлары урнаштырылмаган мәгариф учреждениеләрендә чакыру төймәләре, металл рамнар, контроль системасы урнаштырыла. Быел җәен мәктәп территорияләренең күпчелеге төзекләндерелде. Керү капкалары, саклау биналары җайлаштырылды. Төзекләндерүгә шәһәр бюджетыннан 116 миллион сум тотылды. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.